Хөрмәтләгән дуслар, минем исемем Диләрә Зиннатова һәм мин сезгә лайфхак күрсәтәчәм. Аның өчен кирәк булачак: чипсы сауыты, клей, бал. Чипсы сауытын урталайга кистек. Алабыз клей, майлыйбыз, алабыз бал. Һәм менә матур итеп сауытны әйләндереп чыгарабыз. Сауытыбыз менә шундый матур килеп чыкты. Һәм кем тели? Менә шулай итеп матур итеп бантик та ясап куялар. Һәм шул савытка үзебезнең бизәнгечләребезне салып куябыз. Güzel затларыбыз, без өйдә утырсак та, гел матур булып калыйк. Габдулла Кариев театрынан сезгә күп сәлам.